Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юлы да юк, уты да юк. Иске Михайловка халкы Шаңсуга. Аннан утлар жоқ. Ул безнең авылга борылып кергән чагында ул нинди авыл микән бу караңгы авыл, нинди якты авыл? Җәйнең иң яхшы формуласы. Татнефть лагерьларында экологик акция уза. Без балаларның җәен мавыктыргыч итәбез, аларның җәен эштәлекле итәбез. Сегизенче тапкыр 600-дән артык спортчы Әлмәт триатлонында катнашты. Первое, что дает мотивацию, первое, что дает толчок вперед, это семья, которая рядышком кричит, просто давай вперед, и хочется только выигрывать, и все, не оглядываясь назад. Юлыдан ашары яктырткычлар да юк. Иске Михайловка авылы халкының бу төп проблемалары. Әлеге шешелмәгән сорауларына аерым ачык күрсәтер өчен алар безнең төшерү төркемен авылларына чакырдылар. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Иске Михайловка авыл җирлегенә 9 авыл керә, бу 2000-нән артык халык дигән сүз. Һәм аларның иң беренче борчыган сораулары юлларның начар торуы. Кайбер урамнарда асфальт начар торышта, менә бу урамда асфальтның булганы да юк диялар. Юлның начар торышы авылга кергәндә үк күренә. Асфальттагы зур чокырлар тузан, авыл халкы көн сайын шушы юллардан уза. Әлеге хәл үзәк урамда да, авылның кече урамнарында да күзәтелә. Җирле халык белән очрашуга барганда мондый юллардан безгә дә узарга туры килде. Безнең белән аралашырга теләүчеләр бихисап күп. Бу инде халыкның бердәмлегенең ачык мисалы. Вот у меня друзья на старом заводе живут. У них там каждый год... Минем дуслар старый заводта яшиләр, аларда асфальтта ел сайын яңартыла, яктырткычлар да бар. Каясың безнең хөкүмәт, нигә алар шундый шартларда яши, без менә бу хәлдә? Как аэродром светится. Вот где наше социальное государство, которое мы строим? Это уже, можно сказать, политические требования. Почему они так живут, а мы так? Илдус Галиев ирекле авылында туып үскән. Әлеге авылның тарихын ул яттан белә, ләкин аны борчыган сорау туган авылның хәзерге хәле. Авыл халкына бүгенге көндә ярдәм кирәк, юллар куркыныч хәлдә. Аннан утлар юк. Ул безнең авылга борылып кергән чагында ул нинди авыл микән бу караңгы авыл, нинди якты авыл? Бүгенге көндә анда бер ут та юк. Урамында менсәң 3 баганага, 4 баганага бер ут, ансы да кеше инде үз кеше белән каяндыр табып, каяндыр үз көчләре ясап куялар инде аны. Халык әйтүенчә, авылдан һәр көнне зур техника уза. Ул исә юлны җимерүгә тагын бер сәбәп ди авыл халкы. Әлеге машиналар өчен авыл читендә аерым юл салынган булса да, йөк машиналар йөртүчеләре юлны кыскартыр өчен авыл аша узалар икән. Юллардан тыш халыкны дөм караңгылык борчый. Шулай ук үзәк су линиясендәге суның дәвлениесе җитмәүдә. Халык үз чиратында җирлекне төзекләндерү өчен теләсә кайсы эшкә алынырга әзер. Шулай итеп алар авыл читендәге чишмәне тәртипкә китергәннәр. Алар үз көчләре белән чишмәне торгызу һәм ремонтлау өчен 125 мең сум акча җыйганнар. Шул акчага материаллар сатып алып, шушы чишмәне тәртипкә салдык, яңа беседкалар ясадык, җыештырдык. Хәзер шушы чишмәдә ял итәргә безнең бер матур җиребез булды. Авыл проблемалары белән Иске Михайловка авыл җирлеге башлыгы Андрей Зарубин да яши. Ул исә үзенең кулыннан килгән барысын да эшләвен таный, ләкин барлык язылган хатлар җавапсыз калуын да өсти. Да, у нас с этой дорогой уже не один год, конечно, проблемы. Неоднократно были обращения. Әйе, безнең бу юл белән проблема инде. Бу юлның региональ һәм баланс хуҗасы булып Глав Татдортранс тора. Мин үзем предприятие директорына махсус техника йөрмәсен өчен транспорт һәм максималь йөк күтәрүчәнлек чикләре белән юл билгеләрен кую үтенече белән мөрәҗәгать яздым. Һәм шулай ук асфальт өслекне җәюне сорап яздым, чөнки асфальт бүгенге көндә яраксыз хәлдә. Чокырлар, ярыклар барлыкка килгән. Апрель аенда мөрәҗәгать яздым, бүгенге көндә җавап юк әле. Безнең үтенечләр каралыр дип өметләнәбез. Асфальтовое покрытие, потому что оно уже пришло в негодность, образовались и колейность, и ямы, и трещины.
И поэтому в апреле месяце я писал обращение с просьбой рассмотреть данный вопрос. Вот, ну, пока на сей день ответа нету, ждем, надеемся, что наша просьба будет рассмотрена и удовлетворена. Алсу Ахмаджанова, Рамиль Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Жей ойын күпләребез сагынып көтеп ала. Бу чорда халык актив ял итәргә ярата. Ләкин шуның белән бәйле бәхетсезлек очракларда кабатланып, бигрәк тә кечкенә балалар белән. Бу суга батуда, юл транспорт һәлакәтләренең артуы да һәм әлбәттә балаларның тәрәзәдән егылуы. Шундый күңелсез хәл азна кайда да була. Күп фатирлы йортның 3нче катыннан тәрәзәдән кечкенә бала егылып төшә. Бәхеткә бала исән кала. Бүген ул республика балалар клиник хастаханәсендә дәвалана. Мондый күңелсезлекләрдән ничек сакланырга, ничек булдырмый калырга, коллегаларыбыз белеште. Тәрәзәдән егылу балалар травматизмының һәм үлемгә китерүче төп сәбәпләрнең берсе булып тора. Бигрәк тә шәһәрдә, күп катлы йортларда. Районның табиб-педиатры Илхамия Гыйниятуллина сүзләренә караганда, азнакайда мондый хәл беренче тапкыр булган. Балалар белән килеп чыккан бәхетсезлек очрагында бары тик өлкәннәр гаепле ди табиб. Уважаемые родители, Хөрмәтле ата-аналар, төп кагыйдәләрне истә тотыгыз. Бала белән бәхетсезлек очрагына юл куймас өчен зинһар балаларны тәрәзәләре ачык бүлмәдә, шулай ук алар үзләре ача алган бүлмәдә караучысыз калдырмагыз. Бала бинада булганда тәрәзәләрне җилләтү режимында гына ачыгыз. Тәрәзә тоткаларына стопорлар куегыз. Тәрәзәне шәрә килеш ачарга рөхсәт итмәгез, яки бала үзе тәрәзәне ача алмасын өчен тоткаларны алыгыз. чтобы ребенок не мог открыть окно сам. Балаларга ачык тәрәзәнең куркыныч булуын аңлатырга, москит шелтәренә якын килергә ярамавы хакында искә төшереп торырга кирәк. Әти-әниләр бу хакта беләме, саклык чараларын күрәме? Без алар белән дә аралаштык. Ну, мы обычно не открываем окна полностью. У нас всегда только наверх только открывается. У нас стоят защитки, чтобы дети не могли открыть окна. И сетки стоят тоже. И детей не разрешают даже на подоконник залезать. У нас все закрыто. Всегда дети рядом, на полу ползают, ходят, бегают. Но надо осторожно быть, не подниматься. Тагын бер кат искәртәбез. Москит шелтәрләре егылудан саклау өчен каралмаган. Бала аның артында үзен куркынычсыз хис итә һәм тәрәзәгә таянган кебек таяна. Хәтта иң сыйфатлы шелтәрләрдә баланың авырлыгын күтәрә алмый. У детей, у маленьких детей. 2-3 яшькә кадәрге кечкенә балаларда курку рефлексы юк. Бала биек каттан урамга атлый һәм шул ук вакытта аның өчен үлем куркынычы барлыгын сизми кала. Статистика буенча еш кына тәрәзәләрдән 1 яше тулып әле йөри генә башлаган балалар егылып төшә. Когда ребенок только начинает ходить и до 5-6 лет. Бала тәрәзә төбенең уен урыны түгеллеген аңларга, без өлкәннәр балалар белән бәхетсезлек очрагына юл куймаска тиеш. Куркынычсызлык кагыйдәләрен үз вакытында үтәгез. Якыннарыгызга игътибарлы булыгыз, балаларны саклагыз. Илмира Шәрифуллина, Рамиль Исламов, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә авыр тормыш хәлендә булган 25 бала җәйге каникулларын Чистай районында урнашкан Раздолье дәвалау сәламәтләндерү комплексында бушлай үткәрү мөмкинлеге алды. Балалар 21 көнлек сменага киттеләр. Юлламаларга акча республика бюджетыннан бүлеп бирелде. Авыр тормыш хәлендә калган балалар өчен чираттагы смена 18 августка планлаштырылган. Быел 2000 ярымнан артык бала районның мәктәп яны лагерьларында ял итә алачак. Моннан тыш 5000нән артык бала җәйге чорын шәһәр читендәге стационар лагерьларда уздырачак. Шул исәптән махсус хәрби операциядә катнашучыларның 120дән артык баласы бушлай ял итәчәк. Җәйыл мәктәп кыңгыраулары тынып калган вакыт Татарстанда мәктәп яшендәге 400 меңнән артык бала яши. Сыйфатлы һәм һәркем файдалана алырлык җәйге ял белән тәэмин итү яшь буынның сәламәтлегенә, үсешенә һәм социализациясенә турыдан-туры йогынты ясау республикабызның өстенлекле бурычы булып тора. Диана Фрегатовна, а у нас где ракушка, там свободно? Скажите, пожалуйста. Да, сейчас свободно. Можете подходить. Все, я принял. Иду.
Раушан Нигматуллин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының 3нче курс студенты. Аның җилкәсендә уку еллары, алда кызыклы һәм перспективалы һөнәр. Әмма хәзердән үк Раушан теоретик белемнәрне практик белән ныгытырга кирәклеген аңлый һәм ландыш лагерендә җәй моның өчен менә дигән мөмкинлек дип саный. Biz indi балалар белән эшлибез, яшүсмерләр белән эшлибез. Бу әлбәттә беренче чиратта тәҗрибә булып тора, тормыш өчен кирәкле бер тәҗрибә булып тора. Эшкә килгәндә инде ул минем өчен бик мөһим, чөнки без балаларның җәен мавыктыргыч итәбез, аларның җәен эштәлекле итәбез. Җәйне чыннан да эштәлекле итәр өчен лагерьларда төрле яшь категория балалары өчен төрле программа оештырылган. Шулай 10-13 яшендәге ял итүчеләрне экология төшенчәсе һәм әйләнә-тирә мөхиткә җаваплы караш белән таныштырдылар. Моның өчен Лениногорск районы Ландыш лагерендә Яшел калкан экологик проекты төрле активлыклар оештырды. Анатолий Мерзляков сүзләренчә, проект бик яхшы нәтиҗәгә ия. Мы встречаемся. Шундый чаралардан соң без балаларның әти-әниләре белән шәһәрдә очрашканда, алар безгә "Сез балалар белән нишлисез?" диләр. Җәй көне пляжга килгәч, алар анда чүп җыя башлыйлар диләр. Моны ишетү әлбәттә күңелле, димәк файдага. Балаларга бу ошый, бу кызык, чөнки экологияне популярлаштыру җиңелләрдән түгел. Тяжело популярно популяризовать, так скажем. Проектның локацияләре 5 станцияне үз эченә ала. Аларның һәр кайсысы үз юнәлеше өчен җавап бирә. Һава станциясе балалар һава составының ничек үзгәрүен өйрәнәләр. Микромир станциясендә микроскоплар ярдәмендә төрле чыганаклардан суны тикшерәләр. Балаларның иң ошатканы электр машиналарында электр кебек альтернатив ягулык төрләре күрсәтелә. Кул эшләре станциясендә балалар кәгазьдән экологик ручкалар ясый. Апсайклинг станциясендә алар заманча технологияләр ярдәмендә үз әйберләренә икенче тормыш бирәләр. Шулай итеп, бүген 100гә якын бала үзенә күрә шәхси җаваплылык алды һәм һәр кечкенә генә адымның да ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын аңлады. Ләйсән Галиева, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт темаларына 7 яшьтән 70 яшькә кадәрге спортчылар шәһәребез триатлонында катнашты. 8нче ел рәттән Колабыз Татнефть триатлонын кабул итә. Бу майдан узган елларда егетләр һәм кызлар арасында 3 этаптан торган спорт буенча Россия беренчелегендә Татнефть Әлмәт триатлоны һәм балалар лигасында катнашучылар җыелды. 3 көнлек ярышларда 600-дән артык спортчы катнашты. Спорт бәйгесе турында тулырак Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Спасибо, ребята, вам за ваш труд и за вашу самоотверженную, яркую борьбу. Будем надеяться, что с вас будут брать пример. Огромное спасибо. Иң элек катнашучыларны, җанатарларны һәм килгән кунакларны Әлмәт башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова сәламләде. Ул триатлонның тантаналы ачылышы барышында һәрбер килгән спортчыга уңышлар теләде. Альметьевск расцветает как спортивная столица. Из 2 стран, из Казахстана и из 24 регионов России сегодня встретились спортсмены для того, чтобы состязаться, для того, чтобы дружить, для того, чтобы делиться своим опытом, своими умениями, своими знаниями. 750 метр йөзү, 20 километр вело узыш һәм 5 километр йөгерү. Триатлон буенча ярышлар 3 этаптан тора. Һәм алар һәр вакыт йөзүдән башлана. Йөзү 3 почмаклы маршрут буенча бара. Оештыручылар әйтүенчә, бу этапта спортчылар йөзүнең кайсы да стилен куллана ала. Экипировкага килгәндә катнашучылар ачык су өчен махсус гидрокостюм кигәннәр иде. Йөзүдән соң спортчылар велосипедларга таба йөгерәләр, кием алыштыралар, руль артына утыралар һәм трассага юл тоталар. Катнашучылар арасында профессиональ спортчылар да, хәвәскәрләр дә бар. Ну и все, сборная по биатлону уже здесь, и вот видишь, Нагуманов, все они вдвоем тандем, Оксиас, Нагуманов. Йөзү һәм вело узыш этапларыннан соң йөгерү этабы спортчылар өчен еш кына иң авыр сынау була. Триатлонда йөгерү физик чыдамлылыкны гына түгел, алдагы этаплардан соң ару сәләтенә яраклашуны, шулай ук финиш сызыгында көчләрне дөрес бүлүне таләп итә. Ну и они сейчас полетели, побежали, сейчас посмотрим, попробуем, чтобы все-таки правила все были и соблюдали. Напоминаю, да, Широбоков тут лидер, Байкбородов тут рядом первый в транзитном, Вячеслав Соколов, Нижнекамский и Артем. Менә ул 2025 елда Әлмәт триатлонының Татнефть узышында җиңүче. Әлмәт спортчысы Евгений Байбородов. Финишта аны гаиләсе, хатыны һәм 2 улы көтә. Алар триатлон белән гаиләләре белән шөгыльләнә икән.
первое, что дает мотивацию, первое, что дает толчок вперед, это семья, которая рядышком кричит, просто давай вперед, и хочется только выигрывать и все, не оглядываясь назад. Мы счастливы, мы гордимся. Я завтра выиграю. У нас завтра еще детки участвуют. Завтра вот он участвует, да? Да. Я тренер, и у меня завтра дети участвуют. Вот участник, еще один участник. Так что у нас вот так все интересно. Круговорот. Ярышка жеңәргә дип Ижевск шәһәреннән килгән спортчы Сергей Шибароков бу юлы икенче булды. Спортчы 3 этапның да җиңел бирелүе турында сөйләде. Очень понравилось. Приезжаю к вам второй раз уже. Опять же, второе место в абсолюте, точно так же, как и в том году за Женькой финишировал. Вот. Эмоции просто переполняют. Алсу Ахмаджанова, Рамиль Базартинов, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tomoshachilarimiz, yangiliklar chiqarilishinin turi translyatsiyasini siz ВКонтакте sotsial sheltariga kirib, Luch Almat turkumida soat kechki 7 da ko'ray olasiz. Bizning eng qiziqli syujetlarimizda rasmiy akkauntlarimizda o'rnashtirilgan. Bundan tashqari siz o'zingizda yangiliklar, aktual voqealar ham problemalar bilan o'rtoqlasha olasiz. Buning uchun ekranlaringizdagi siltama bo'yicha pishirgan mumkin. Tabiiyki biz uchun sifatli ham muhim yangiliklarni birga bildirik. Bugunga shular edi. Men Laysan Galiyeva ham montaj operatori Dinara G'ayniddinova sizning bilan sog' bo'lashamiz. Eson sog' bo'lasiz.